Шулай дип, безнең өсендә тулкынландыргыс мәлдәр якынлашты. Игътибар менән радиолгыстарыгызды яңгыратып, көн йөрен тыңлагыз. Был айдагы мөһим вакыйгаларны үз эченә алды ул. Комментарийлар юллагыз, лайктар куярга онытмагыз. Әллә илап Аллаһы, әллә йырлап Аллаһы, әллә йырлап Аллаһы. Көн йыры. Хөрмәтле пассажирлар, Кытайда 3 көн тоткарлангандан һоң самолетыбыз Мостай Кәрим исемендәге Өфө аэропортына төште. Маршрутыбыз Сибай калаһынан үтәргә тиеш ине, әмма унда томан күтәрелү сәбәпле Шихандарга сәяхәтебезне башкалабыздан башлайбыз. Томан ярып самолеттар бергә табан оса, әмма Өфе аэропортын йөри табалмайса, алда уны Мостай Кәрим исемле көтә. Бездән һорамайса кемдер исемде үзгәртә. Бөек шәхестәрне бер-беренә каршы итә, халыкның иһә фикерләре калас итә. Сибай Өфе поезы ялда катып кала, томан каплап алган тын алалмай бахыр кала. Барыр юлым әсе күкерт ете аша үтә, алда мине янар усак булып карьер көтә. Барыр юлым хәзер стәрлек тамак аша үтә, алда мине карьер булып Шихан Куштау көтә. Әстәрлеләр шиханнарды ситтәр алды басып, миллион ел торган тауды алабыз ди казып. Мин Куштауды коткарылдым, тик бер юлын беләм, Мостай Кәрим исемен бирергә тәкъдим итәм. Юлдар йөртә безне, акса йөртә, кайда илтә, хатылмаган нәмә калганны һуң безнең илдә. Юлдар көтәм мине, йырлар көтә, шуга китәм. Был йөрсен безгә бер нәмәлә булмас микән. Юлдар көтә мине, дуслар көтә, шуга китәм. Аерылһам һездән бигрәк авыр булыр микән. Аерылһам һездән бигрәк авыр булыр микән. Хөрмәтле дуслар, һездән аерылабыз. Шишәмбегә тиклем. Бүгенгә тамам. Бездән аерылһагыз да, юлдаштан аерылмагыз. Һау булыгыз. Хушыгыз.